Вакыттагыча бийик татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Доллар, евро бәяләрен бераз онытып торып, күңеллерәк нәрсәләр турында сөйләшик. Җыр, җырчылар, аларның популярлык индекслары. Бу атна хит парадында 15 позиция билгеләнде. Кайсысы ничәнче урында икәнлеген җырчыларның исемнәрен атыйм. Бу музыкаль кайма хит парады. Без башлыйбыз. Хит-парадның 15-нче урынында яңа яшь җырчы Рамил Әймәтдинов. Я Алла, бөтен кеше җырлый башлаган дип паникага бирелергә ашыкмагыз. Әйе, яшьләрнең күбесе җырларга, сәхнәгә чыгарга һәм танылырга омтыла. Ләкин сәхнәгә чыккан 100 кешенең бары тик 2-3-се генә үзенең исемен булдырып танылып китә. Ә калган 98-е ничек чыккан булса, шулай китеп югала. Шуңа күрә җыр ошый икән, аны тыңлагыз, тавышларыгызны бирегез, ул җырчының дискларын сатып алыгыз. Әгәр дә җыр ошамаса, башкасын көтегез. 15 позиция арасыннан берсе ошамый калмас. Менә Рамил Әймәтдиновны тыңлап карыйк әле. Бәхетем булгына мин сине көтәм, зарыгып бетәм, килче иркәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шун ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине, яратам. Сагынам иркәм, хәлләремне син белсәң икән, җырларыма исемеңне кушам кичен иртән. Сөю назымны сиңа иркәм, бүләк итәм. Саклыйк күңелдә гомергә, шун ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине, яратам. Очрашулар якынайта, булыйк иркәм без һаман бергә. Мәхәббәтнең илләрендә бергә гомергә. Сине яратам, өзелеп сөям, бәхтем диям. Саклыйк күңелдә гомергә, шун ярату дигән саф хисне, җанымнан артык күрәм кадерлем, өзелеп сөям, яратам сине, яратам.
Шешке эстрадада таныш исем. Ул да бу атнада популярлар әтендә. Хит-парадта без аның ушак җырына төшерелгән клибын карарбыз. Клиптан индидер тирән мәгънә, эчтәлек сюжет эзләмәбез. Ул анда юк. Ушак җыры ушак каршысында төшерелгән. Җырчы клип дәвамында ушак каршысында җырлап утыра, Альберт Исмаил гитарада уйный. Бер яктан барысы да гади кебек, ләкин төн ушакның дөрләп, кызгылтланып януы, шешкәнең эмоцияләре минимализм. Булар тамашачыга тәэсир итми калмый. Әйдәгез, клипны карап китик. Дөрләп яна ялыгыз уша, ышкыннары җилегә уша, куркып җиргә төшәргә. Мин дә ушак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Бар җылымны сиңа бирдем, синең белән көчле идем, шашып яндым, яраттым. Хәзер синсез калдым менә, горур башым түбәни, ама сынды канатым. Син бит киттең бүген бу тәне белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Син бит киттең бүген бу тән белән, йөзләрең бик бәхетле иде, ә минем соңгы өметем сүнде. Син минеке түгел шул инде. Таң беленеп килә инде, ушагымда күптән сүнде калды бары күмерләр. Мин дә ушак булыр идем, бик тиз янып сүнәр идем дә, килми көчемнән. Музыкаль койма хит-парадының 13-нче урынында бер юлы 3 егет. Мәскәү егетләре. Диджей Радик Яруллин, Айрат Сафин һәм диджей Нияз. Инде Айрат белән Радикның бергә кушылып дуэт җырлаганнарын ишеткәнебез бар иде. Хәзер алар үзләре янына тагын бер дуслары диджей Ниязны өстәгәннәр һәм "Әйдә дустым" дип исемләнгән музыкаль композиция яздырганнар. Әлеге трек Мәскәүдә инде фурор ясаган. Бу җырсыз бернинди татар дискотекаларда үтмиде. Тиздән бу фурор алла берсә безгә дә килеп җитәр. Әлегә әйдәгез аларның трекларын хәзер үк тыңлыйбыз. Әйдә дустым алгар
Populyarlar isimligin Leysan Mahmudova devam etdi. Züleyle'nin birisi desem, siz onu tezrek tanып alırsınız. Ne için son o hit paradda özügüne? Birde bir şılmağız, Züleyla türkümü tarqalmagan. Kızlar sözge kelmegen barda yaxşı. Bıyıl Züleyla türkümü uyuşqanğa 18 yıl bulup ketken eken. Kızlarını şın көңілден kutlayız. Leysan ol baratik ijadi kişi. Hem көп jırlarının avtoru özü bularak, ol özügüne jırlarga da tili. Jırla Leysan, jırla. Bu adnada Sin hit paradının 12. pozisiyasında. Аслымны кигенігіз, күклімі кигенігіз, скажите, пожалуйста, кім сіздің сүйгенігіз? Алалымы, келалымы, терезеңе бірдеңе ерем бұлырсың деп қорқам әләнін дейбенідегі. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Киенсің қолың нечек терләми, бұл көдерлі шебер болып, қоя үстіңі шерләми. Ақ бұяуларға бұя, терезе ұрын-орын, нечек етіп бұйыштары қауышу пыланарын. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Тамшыларға сықланам, люблю тебя, не забуду дегеніңні яратам. Әкренләп бірінші унлыққа якынлашабыз. Хит парадның 11-ші орынында Руслан Керемеддинов. Русланның кім білен дуэт жырлағаны барсың? Әйдәгіз искә төшерегел. Әлбәттә, иң беренче чиратта тормыш иптәше, җырчы Эльмира Нәгыймова белән. Хәтерләсәгез, бір концертта алар Раяз Фасыгов, Илдар Әхмәтов белән берләшеп, ишәүләшеп, Бажайлар дип исемләнгән җырны трио итеп башкарган иде. Шуның белән шул. Ләкин Керемеддиновның планнарында Эльмира Сөләйманова белән дуэт башкару. Нәгыймова да, Керемеддинов та гаиләләре белән яраттылар инде Сөләйманованы. Руслан Керемеддиновка сез. Daimina seni yerleştirgen nasip edip ösettiğin Yine de sinesiz yaşayım olmam kebek olma bir düğümlinin Sağınan da kovadı yanlarına koydum sina torta kügelen Durmaşımını bir de bir yemelendirip durgan seni bittin sizi bir gün Adnanın eng populyar jırlарын birleştirip turuşu muzikal qoyma hit paradi devam etdi. Alda bizni birinchi unliq kütə. Unliqni başlab jiberuşu jırşı Aygül Rəhimova. Aygül Rəhimovani sahnədən күзәтү hər vaqtni qizi. Ne için degəndə, jırşı qız hər vaqtni яңа kiyimdən çığa. Ул bir qaşanda qabatlanırğa yaratmay. Aygül'nin gardırobunda indi barlığı 40'a yakın sahne külməgi jıyılğan. Lakin Rəhimova haman külmək satıb alığın, tiktirüün devam etdi. Soңғы konsertda onun külməginin artıq aşıq bulğuna beylənənlər idi. Rəhimovның isə мұңа bir də isi ketmey.
her bir күлмәгем минем жырыма туры китереп сайланыла. Димәк, образга шулай барган ди ул. Хит-парадтагы «Чык әле юлларыма» жырын нинди күлмәктән башкарды икән? Карап китик әле. Яратырсың дейсіз төгүрүдө, сөйгәнеңне дейсіз табарсың, белергә мәңге сөйдерер яр. Ничек итеп икән карарсың, белергә мәңге сөйдерер яр. Ничек итеп икән карарсың. Чык әле, чык минем юлларыма, тутыр бер кара күземә. Синең назлы, ягымлы карашта бәхет нуры күчсен йөземә. Сөйгәнемне эзләп ару белми, карашларга кереп адаштым. Аңларга кайсы гына инде бары миңа дигән карашсың. Күлмәк дигәннән җырчы Ленар Сәйфиев та имиджын үзгәртеп җибәргән. Ак шалбар, кыска гына куртка киеп, сикереп йөрүче малай-шалай образын ул җитди, бруталь егеткә алмаштырган. Әле күптән түгел генә булып узган солянкада ул бик тыйнак, акыл кергән басынкы егетне хәтерләтте. Әллә чынлап үзгәргән, әллә образын җырына туры китереп сайлаган. Хит-парадта да ул сагынуым гомерлек җырын башкарыр, ләкин башка киемдә. Күрәмдә сине, тоеп күңелемне, ярым идем ерак аралар. Үзем янам көям, сөямын шул сөям, онытырга юк шул чамалар. Бердән-берем булып калдым, күңелләремдә генә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Бүтәннеке шул син, бернеме китмим, тик сагынам гына өзелеп. Көнем туган саен сүрәтеңә карыйм, Ходаемнан сорыйм түземлек. Бердән-берем булып калдым, күңелләремдә генә. Сагынуларым җитәр инде, бөтен гомерләремә. Хит-парадның 8-нче урын хуҗасы Илшат Сафин, композитор Зиннур Сафиуллин белән берләшеп, канатланып китеп, әниләр темасына багышланган җыр әзерләп йөриләр. Җыр әйбәт килеп чыккан очракта, Илшат үзенең авылына кайтып, бу җырга клип та төшерергә җыена. Клип төшерә калса, анда ул әнисен дә күрсәтер дип уйлыйм. Бүтән татар эстрадасы шулай эшли бит. Илшат Сафин хит-парадның 8-нче позициясендә. Жылы җәйләр җитте тагын, якты йолдыз күкләрдә. Шул йолдызлар арасыннан эзлим сине кичәләрдә. Шул йолдызлар арасыннан тапсам сине әгәр дә.
Dilim jitmez kişilerde Oş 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 yanıma Bunu bulma Seni minem göz nurum Kökedeki yakıtlı yıldızım Oş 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 yanıma Bunu bulma Seni minem göz nurum Kökedeki yakıtlı yıldızım Nur şibesin kökelerden üstün Balkıt suyu üleşir Sen bitmin soylağanı yıldız Süligeyde sürüleşir Şeydin жылы kişini desin Bir köktü balkıysın Sizesin mi hissileriminin Sina digen tatılısın Ешкіні яңа жүрші Лейсен Мухиева хит-парад бойынша үске көтерілуін дәвам ете. Мен бірінші орынға мініп жетешекмін деген мақсат қойған екен ол өзіне. Лейсен өз дегеніне ерішірге көніккен. Біз Лейсен артынан көзетірбіз. Әліге хит-парадының 7-ші орыны. Тыңлаймыз. Менің тұрмышымда бара бір генә кеше җитми бит Күренмәсәң күзләремә Минем уйларымнан да кит Кайда сине табармын Yıllar boyu güdermen Xudaydan berilgen barım Canım desegi göz nuru Dünyada siz barım Min bit Qayda seni tabarmın Aylar, yıllar boyu güdermen Эльмира Нағимова хит-парадта енді 4-ші атнасын жырлауын дәвам ете. Эстрадада енді ол 4-ші, 5-ші елін рәттен жырлай. Менә шулай жырлый ол сәхнәгә шыққанда тамашачы алдында қаушамасқа үйренген. Ләкин шулайда Эльмира сәхнәгә шыққаш тулайым бүтін залға қарап жырлый екен. Айрым кешеләргә түгел. Айрым қарасам фикрем шуала, жырлый алмыйм дип сөйли Эльмира. Эльмира Нағимова хәзер телеэкраннар аркылы туп-туры сезгә карап җырлар. Жаның белән иркәм, үзең сиздең икән, күңелемә ышкыны салганым. Сөю шак янна, күзләремә кара, алар сөйләр сиңа калганым. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер бәхет юраулары, хыял утраулары минем өчен синдә генәдер. Ярат мине, биклә күңелеңне, арабызга ятылар кермәсен. Һәрбер мизгелдә дә безнең күңелләрдә сөю чагыбыз дөрләсен.
Жолдарыңа Худай бәхетен күпсен бәсен. Һәр бер мизгелдә безнең күңелләрдә сөю ушагыбыз дөрләсен. Сөям сине генә, син бит миңа җирдә бердән бер. Бәхет юраулары, хыял утраулары, минем өчен синдә генәдер. Хит-парадның беренче бишлеген Иркә башлап җибәрә. 3 бала әнисе Иркә дип әйтмим. Чөнки ул булай дигәнне бөтенләй яратмый. Иркәсе шундый матур, шундый чибәр дип ялагайланучыларны да җырчы яратмый икән. Күзгә карап алдаучыларны 200-леләрне дә җырчы әллә каян күреп алам ди. Өйдә ирем белән талашмыйбыз диючеләр дә Иркәнең ачуын чыгара. Ә нәрсә яратасың ул диярсең? Ә монысы инде чираттагы тапшыру темасы. Әлегә сезне Иркәнең үзенә тапшырыйм. Кар козларына ярет кире кайт янарыма. Назга мәхрүм ялгыз җаным тилмерә назарыңа. Ак сусагым назарыңа, суга сусагам җирдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назыйда гөшәсиндәй. Кишин ятсам, иртән торсам, син генә уйларымда. Җаным диеп йөртә идең күтәреп кулларыңа. Ак сусагым назарыңа, суга сусагам җирдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назыйда гөшәсиндәй. Ак сусагым назарыңа, суга сусагам җирдәй. Юк бер кешем бу дөньяда, назыйда гөшәсиндәй. Фәрит Низамиев әкрен-әкренләп хит-парадның беренче өчлегенә якынлаша. Бу атнада ул 4нче урында. Ә өйләнергә теләве буенча ул беренче. 28 яшенә җиткән Фәритне кайчан өйләнәсең инде? Ну кайчан өйләнәсең инде дип чисты туйдырып бетергәннәр. Җәмәгать, Фәрит бик өйләнер иде дә бит, ләкин ул әлегә үз кешесен тапмаган. Ә үзеңнең кешең нинди булырга тиешсең ул сорауна Фәрит тизеп китте. Назлы, сөйкемле, ашарга пешерә белә торган, тыйнак, акыллы һәм башкасы. Булай булса, Фәрит бер 40 яшьләрендә таба өйләнер кебек. Әлегә ул җырласын. Yazgı günüdey senin qaraşların Uyattılar tövge hissimini Nazlılardan nazlı bu tılsımının Suyu bulgan iken isimi Terezemden qarıyım urilip Yangır yağana da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın suyli ol Terezemden qarıyım urilip Yangır yağana da ileri Yangır tügel bizning suyul Yılı zarın suyli ol Beruk hisler bizni beylese de Yazmışlarını beylep bulmadı Bizge bəxit şunudu yakın idi Jitmi qaldı bari bir adım Terezemden qarıyım urilip Yangır yağana da ileri Yangır tügeli bizning suyul Yılı
Хит-парадның беренче өчлеген башлап җибәрүче Элнар Сабирҗановка исә яз тәэсир иткән. Ул яннарыңа киләм дип исемләнгән җыр иҗат иткән. Һәм язгы матур кояшлы көннәрнең берсендә агачлар яфрак ярып, чирәмнәр чыккач, ул шушы җырына клип төшерергә җыена. Ләкин Сабирҗанов клибында гадәти авыл, әбиләр, бабайлар, туй кадрларын күрергә теләми. Клипның сюжеты инде әзер икән. Бары төшерәсе генә калган. Сүз уңаеннан бу Сабирҗановның инде 6нчы клибы. Ә хит-парадта без аның "Җаным минем" җырына төшерелгән клибын карап китәрбез. Керәсең син минем төшләремә, күмәсең сөю хисләренә. Карыйм да назлы күзләреңә, тынгы бирми алар йөрәгемә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сигән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сигән ярым. Мәхәббәткә аңа күп кирәкми, бары тик бер сүз генә җитә. Сөям сине, сөям җаныкаем, күңел һаман сине эзләп көтә. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сигән ярым. Сине генә җаным, сине генә сөям, син дип ата минем таңнарым. Миңа гына бие, бары миңа гына, яратылган син сигән ярым. Салават Миниханов белән Гүзәлем һаман чакыралар. Хит-парадта инде 4нче атналарын рәттән кил дип җырлыйлар. Миниханов продакшн төшергән шактый гына кызыклы клипны карап киткәннән соң, кемне кая чакырулары аңлашыла. Минихановларга ияреп, мин дә чакырыйм әле сезне. Апрельдә Мәскәүдә узачак Татар җыры фестиваленә рәхим итегез, дуслар. 8 апрель көнне Кремль концертлар залында узачак Татар җыры фестиваленең гала концерты бөтен татар эстрадасын бер сәхнәгә җыячак. Исегездә калдырыгыз. 8 апрель Кремль концертлар залында очрашырбыз. Әлегә сүз Салават Миниханов белән Гүзәлемә. Илендиргә кирәк. Такыларга гарып бетте бит инде. Әнә коман тыт бәйләнәсең миңа. Ана җырчы Гүзәлемне алда кайт. Кеше күлдерпә инде, җырчы Гүзәлем кемдә инде? Ана минем бабам урласына кайттеле, булмаганда. Давай илен, давай тыр. Ben sizin için işime ne tuttalı? Bak. Baba çıkaya yap. Bak. Bak. Güzel al kaç bak. Süygenim, nişik yana yüreğim. Seni yine uylap ötemirim günlerim. Sensiz olgan kişlerde yo'qlay olmayim hishlarda. Sınama canım kiritma hech meni go'rlarga. Yanıma siganim, bil canımın kiganim. Sen gene bit menim gönlüm, ümidim bəxtim. Kil yanıma siganim, bil canımın kiganim. Sen gene
Хит-парадның бірінші орынында Илзиле. Илзиле исеме эстрадада әкрен-әкренләп таныла килә. Biz аның җырларын радиодан ишетәбез, үзен телеэкраннардан шактый еш күрәбез. Әле күптән түгел генә ул караоке батл тапшыруында Дилә Нигъматуллина белән катнашкан иде. Һәм җырчы кыз Диләдән 1 балга калышып җиңелде. Ләкин Илзилә сүзләренчә, ул үзе бирешергә булган. Диләне артта калдыра алмадым бит инде. Ә мин әле яшь, минем барысы да алда дип елмая ул. Илзиләнең иҗатын, җырларын яратучылар шулай ук елмайыгыз. Ул бу атнада беренче. Бар уйларым бары синдә генә. Сөймәсәң дә бары тик бул китмә генә. Бар сагышым хисләремнең чыңларында. Бар җырларым синең өчен тыңлагына. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламайсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Юк жәлләмә жәлләтергә юк уемда. Җаным калды салкын җилләр куенында. Бер тамчыдай сөю бирдең шуңа һаман. Әрнесәм дә ялкыныңда янам һаман. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламайсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Йөрәктә син, тик син мине уйламыйсың. Ни җырлыйм, җырларымны тыңламайсың. Ирдемдә язны бутап күзләремдә. Ялгыз багам синең киткән эзләреңә. Һәр атнаны хит-парадтан 2 җырчы төшеп кала, яңа 2се өстәлә. Киләсе атнага популяр җырчыларның позицияләре белән сезне минем коллегаларым таныштырыр. Ә мин Гөлнар Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.